Мин менә икенче тапкыр килдем, бу, могу сказать, даже райский уголок, мельница называется, тегермән. Безне монда шундый приветливо встретили. Татарча пластинкалар куйдылар. Без аж прослезились. Как будто бы без менә шундый попали в родное гнездо, дип әйтергә була. Аннарысын безне переодели в наряды, ханбикә наряды. И безне сфотографировали. Шундый зур рәхмәт әйтәсем килә Камилага, ул безне фотографировала, и Саҗидәгә, ул безне переодевала. Без менә үзебезне шул хәтле, как будто бы без менә в сказку попали. Мин менә бар кешегә дә советую. Кем генә Казанга килә, обязательно килегез монда. Отношения монда шундый хорошие. Менә встречают монда хорошо. Фотографии на вечную память калдырырга була.